Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 9 май җомга көне. Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршиннәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарның TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң нигә чөнки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Дөньядагы шактый армия Кытайда ясалган, Пакистанның реактив очкычлары белән Францияныкы булган Һиндстанның Рафале хәрби очкычлары арасындагы бәрелешләрне якыннан күзәтеп бара. Ике америкалы рәсми зат Кытайдан килгән бер Пакистан хәрби очкычының чәршәмбе көнне ким дигәндә 2 Һиндстан хәрби очкычын бәреп төшерүен ачыклады. Бу тәрәккыят Пекин җитәкчелегенең реактив очкычлары өчен бурылыш ноктасы була ала. Пакистан үзенең якынча 30 һәм Һиндстаннан 70 хәрби очкыч катнашкан бәрелештә 3 Рафале очкычы белән ким дигәндә 5 Һиндстан реактив очкычын атып төшерүен дәгъва итте. Reuters агентлыгы һәм BBC Пакистанның сүзләренә туры килүче шактый видеоязманың дөрес булуын белдерде. Һиндстан пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә Пакистанның нинди дә булса хәрби гамәленә кискен җавап биреләчәк дип әйтте. Тышкы эшләр министры Субраманиям Дияшанкар Иран тышкы эшләр министры белән сөйләшүендә безнең реакция максатчан һәм үлчәүле иде. Без вазгыятьне кискенләштерергә теләмибез, әмма безгә каршы хәрби һөҗүм ясалган очракта бик көчле җавап кайтарылачак диде. Һиндстан пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә Пакистанның нинди дә булса хәрби гамәленә кискен җавап биреләчәк дип әйтте. Чәршәмбе көнге көч куллану вакыйгаларында шикнең ике ягында да араларында балалар да булган ким дигәндә 45 кешенең һәлак булуы белдерелде. АКШ вице-президенты Джеймс Дэвид Венс Вашингтон җитәкчелегенең Һиндстан һәм Пакистан арасында көннән-көн үсүче бәрелештә йомшару күрергә теләүләрен, ләкин моның үзләрен кызыксындырмавын әйтте. АКШның халыкара бәрелешләрдән чигенүе яклы булган Венс Американың сугышта катнашмаячагын, моның исә Американың бәрелешләрне контроль итеп-итмәү сәләтенә бәйле булмавын белдерде. Мәскәү җитәкчелегенең бер яклы буларак 3 көнлек утны туктату игълан итүенә карамастан Русия һәм Украина арасында бәрелешләр дәвам итте. Мәскәү җитәкчелеге барлык бәрелешләрне туктатуын ачыклап, Киевны 488 тапкыр һөҗүм оештыруда гаепләде. Украина исә Русиянең төньяк-көнчыгыш чигенә авыр кораллар белән һөҗүм итүен җиткерде. Русия һәм Украина Мәскәү җитәкчелеге бер яклы буларак игълан иткән һәм пәнҗешәмбе көнне башланган 3 көнлек утны туктатуга карамастан бер-берсен һөҗүм оештыруда гаепләде. Узган айны Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Украинада 3 көнлек бер яклы утны туктату игълан итте. Ут узган пәнҗешәмбе төнендә туктады һәм 11 майның төн уртасына кадәр дәвам итүе планлаштырыла. Украина утны туктату тәкъдимен кире кагып, моның урынына АКШ мартта тәкъдим иткән 30 көнлек тәнәфесне хуплады. Утны туктату Кызыл мәйданда оештырылачак хәрби тантанага әзерләнү өчен игълан ителде. Тантанага Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпин араларында булган чит ил лидерлары чакырылды. Быел җиңү бәйрәменең 80 еллыгы котлана. Русия саклану министрлыгы белдерү ясап, Украинадагы берлекләренең төн уртасыннан башлап барлык бәрелешләрне туктатуын һәм позицияларында калуын, шулай ук хәрби һавадан һөҗүмнәрнең оештырылмавын дәгъва итте. Белдерүдә Украина Русиянең чик буендагы Курскка керү максаты белән 2 һөҗүм оештыруда, шулай ук Украинаның Донецк төбәгендә урнашкан Торецк янында һөҗүм оештыруда гаепләнде. Белдерүдә шулай ук Украинаның утны туктатуны барлык 488 тапкыр бозуы җиткерелеп булай диелде. Украинаның Русияга каршы белә торып башкарылучы кырыс гамәлләре Киев режимының Украинадагы бәрелешне тыныч рәвештә чишүгә киртә куя.
куя. Киев җитәкчелеге Мәскәүнең белдерүенә әлегә җавап кайтармады, ләкин Украина һава көчләре Телеграмда Русиянең ут туктаган сәгатьләрдә төньяк-көнчыгыштагы Сумыйга идарәле бомбалар белән һөҗүм итүен язды. Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трамп Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху белән элемтәне үзәргә карар бирде. Израиль медиасына күрә, Трамп бу карарны эшендәге якын дусларының, Израильнең стратегик эшләр министры Рон Дермерга Трампның Нетаньяхуның үзен манипуляцияләвенә ышануын әйткәннән соң кабул итте. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Роберт Франциск Превост Америка Кушма Штатларыннан сайланган беренче папа булды. Папа Франциск янында булган һәм Перуда еллар буе миссионер буларак вазифа башкарган Роберт Франциск Превост папа 14-нче Лео исеме белән католик чиркәвенең 267-нче папасы булды. Кардиналлар дөньядагы 1 миллиард 400 миллион католик белән җитәкләячәк яңа папаны сайлады. Тавышка куюның икенче көнендә Систина капелласы морҗасыннан ак төстәге төтен чыкты. Газа җитәкчелеге Израильнең 19 айлык башлаткан геноцидта Газзага 100 мең тонна шартлаткыч ыргытуын, 62 меңнән артык фәлестинлене үтерүен яисә югалуына сәбәпче булуын һәм 12 меңнән артык күпләп үтерү башкаруын ачыклады. Израиль үз реестрларыннан 2200дән артык гаиләне сызып ташлады. Шулай ук зиратларга да һөҗүм ясалды. Израиль көчләре Газза зиратларыннан 2300 мәетне урлап хастаханәләр эчендә 7 күмәк зират кырды. Хәзергә кадәр бу мәетләрнең 529-ын коткара алдылар. Һиндстан-Пакистан берлешүе крикет матчларын туктатты. Һиндстан атом төш кораллары булган ике күрше ил арасында күзәтелгән берлештән соң Һиндстан премьер-лигасы матчларын туктатырга уйлый. Илнең төньягындагы Дхарамсалыда оештырылган Һиндстан премьер-лигасының беренче крикет матчы пәнҗешәмбе көнне сугыш сиреналары яңгырганнан соң Һиндстанның төрле шәһәрләрендә ут бетү аркасында яртылаш калды. Мәсьәлә белән бәйле буларак ясалган белдерүдә Һиндстан крикет шурасының арткан киеренкелек аркасында Һиндстан премьер-лигасын туктатырга уйлавы җиткерелде. Илнең крикет шурасы башлыгы Мохсин Наквида Пакистан Суперлигасының берлешләр аркасында калган матчларының Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә уйналачагын әйтте. Пәнҗешәмбе көнне Равалпиндида уйналачак Пакистан Суперлигасы матчы атом төш кораллары булган ике күрше ил арасында үскән берлешләр аркасында кичектерелде. Һиндстан премьер-лигасы организаторлары бик популяр булган 20 турниры язмышын билгеләгәнче хөкүмәттән киңәш көтүләрен ачыклады. Баиду ясалма фәһем ярдәмендә хайваннар телен аңларга тели. Кытайның иң зур эзләү системасына ия булган Баиду ширкәте бу атнада ачыкланган бер патентка күрә хайван тавышларын кеше аңларлык итеп тәрҗемә итәчәк система өчен Кытай Милли интеллектуаль милек департаментына патент өчен мөрәҗәгать итте. Белгечләр инде күптәннән хайваннар белән элемтәне яхшырту юлларын эзли. Баидуның патенты моның өчен ясалма фәһем кулланачак соңгы инновациялардан берсе. Патентка күрә әлеге система хайваннар тавышын, аларның үз-үзләрен тотышын һәм физиологик сигналлар кебек мәгълүматлар җыячак. Бу мәгълүматлар бергә тупланачак, аннары хайванның хис тойгысын аңлар өчен ясалма интеллектлы анализ ясалачак. Бу хис тойгыларның соңыннан нинди мәгънәгә туры киләчәге ачыкланачак. Патентта әлеге системаның хайваннар белән кешеләр арасындагы элемтәне ныгыта алачагы, бу элемтәнең нәтиҗәлелеген арттыра алачагы җиткерелде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Эфирдә Төркия авазы. Кайсы ата-ана кызы кояш баюын күрсен өчен күзләрен бирмәс.
Бу сүзләр Крис Раевныкы, аның кызы тумыштан суқыр. Күрү тумыштан суқыр булган сабый өчен гомумән бер төшенчә түгел. Аларның тирә-як дөньяны тасвирлау өчен бернинди визуаль хәтере юк. Алар тормышны тавыш, кагылу, ис һәм тәм ашатыялар. Ләкин искиткеч бер медицина ысулы сирәк очрый торган генетик авырудан интеккән балаларга күрү сәләтен кайтарырга мөмкинлек тудыра һәм суқырлыгын төзәтеп булмый дигән гаиләләргә өмет бирә. Бүген без ген терапиясе хакында сүз алып барабыз. Бу тапшыру 2025 елның 24 февралендә басылып чыккан медицина ачышы нәтиҗәсендә суқыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Ретина, ягъни шелтәр катлау безгә әйләнә-тирә дөньяны күрергә мөмкинлек бирә. Шелтәр катлау күзебезнең артында урнашкан, яктылыкка сизгер булган тукыма катламы. Ул камера пленкасына охшаган. Яктылык шелтәр катлауга бәрелгәндә фоторецептор дип аталган махсус күзәнәкләр бу яктылыкны баш мигезгә җибәрелә торган электр сигналларына әйләндерәләр. Шелтәр катлау нормаль эшләмәгәндә кешеләрдә күрү проблемалары булырга мөмкин. Шундый хәлләрнең берсе тумыштагы Лебер амаврозы дип атала. Ул туганнан башлап күрү начарлануга сәбәп булган җитди генетик авыру. Тумыштагы Лебер амаврозы булган кешеләрдә шелтәр катлауның яктылыкны тойган фоторецептор күзәнәкләре нормаль эшләми. Алар рәсемне, сурәтне эләктерә алмый. Бу җитешмәгән яисә зәгыйфь ген нәтиҗәсе булып тора. Шуңа күрә сурәтләр барлыкка килми. Тумыштагы Лебер амаврозы нәселдән килә. Ата-аналардан балаларына ген аша күчә. Аны китереп чыгарырга мөмкин булган ким дигәндә 19 төрле ген мутациясе бар. Тумыштагы Лебер амаврозы булган балаларның гадәттә күрү сәләте бик шикләнгән. Кайчагында алар яктылык белән караңгылыкны гына аера ала. Ләкин гомерләренең беренче берничә елында алар бу аз гына күрү сәләтен дә югалталар. Бу бер айлык булганда шул сирәк очрый торган авыру диагнозы куелган яшь кыз Ханнаның хикәясе. Филадельфия балалар хастаханәсе белән үткәрелгән интервьюда Ханнаның әти-әнисе аның авыруы турында сөйләделәр. Ханнаның әнисе авыру турында беренче тапкыр ишеткәндә моны тулысынча аңламауларын әйтә. Ләкин Ханна күрү сәләтен кире кайтару өчен хастаханәдә ген терапиясе күргәч, барысы да үзгәрә. Ханнаның әти-әнисе әйтүенчә, бу бик гади процедура. Ул 1 сәгать тирәсе бара һәм күзгә миниваль инвазив инъекция кертелә. Дәвалау зарарланган генның сәламәт күчермәсен күз артына инъекциялау ярдәмендә башкарыла. Максат ялгыш генны сәламәт генга алмаштырып, шелтәр катлауның яктылыкны сизү сәләтен яңадан башлату. Ләкин Ханнаның хикәясе бердән-бер түгел. Тумыштагы Лебер амаврозы белән авырган балалар дәваланганчы яктылыкны караңгылыктан гына аера алалар иде. Терапиядан соң исә алар йөзләрне таный, әйберләрне аера һәм хәтта төсләрне күрә башлый. Кайбер балалар укырга һәм язарга да өйрәнделәр. Күп кешегә бу гади нәрсә булып тоелса да, бу балалар өчен буларны моңа кадәр күз алдына да китереп булмый иде. Бу процедура Лондондагы Great Ormond Street хастаханәсендә дә башкарылды. Хирурглар АКШ, Төркия һәм Тунистан 1-2 яшьлек балалар белән эшләделәр. Англиядә бу тикшерүләрне Мортфелс күз хастаханәсендә шелтәр катлау хирургы һәм UCL офтальмология институты профессоры Джеймс Байнбридж алып бара. Ул нәтиҗәләрнең бик өметле булуын белдерә. Гаиләләр берничә атна яки ай эчендә үзгәрешләрне күрделәр. Хәзер Англия тикшерү төркеме балалар санын арттырып, эшчәнлеген тагын да киңәйтә һәм бер көн бу дәвалау усулы генетик суқырлыктан интегүчеләр өчен киң таралыр дип өметләнә. Моннан тыш, UCL-дагы төркем һәм партнерлары бу терапияны лицензиялау өчен бик тырышалар һәм тиздән ул Англия һәм бөтен дөнья балаларына биреләчәк дип өметләнәләр. АКШта азык-төлек һәм дарулар идарәсе тумыштагы Лебер амаврозы өчен күренү торгызучы Лукстурна исемле ген терапиясын раслады.
Бу процедура балаларга кабат күрергә булыша, аларга әти-әниләрнең йөзләрен һәм күзләре булган күпчелек кеше өчен гади булган әйберләрне күрергә мөмкинлек бирә. Ләкин иң мөһиме, бу аларга үз-үзенә ышаныч һәм бәйсезлек бирә. Аларга моңарчы күз алдына да китереп булмаган дөнья ача. Бүгенгә менә шулар, тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу тапшыру ТРТ Вордта басылган медицина ачышы нәтиҗәсендә сукыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Нигә? Чөнки Мөхтәрәм тыңлаучылар, нигә? Чөнки тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында көндәлек тормышыбызда даими очрый торган, күп очракларга караучы психологиядагы гештальт психологияның бер үрнәге аш булганда игътибарны туплауның кыенлашуы турында сүз алып барабыз. Немец телендә шәкел, форма дигән мәгънәгә туры килүче гештальт төшенчәсе психологиядә сизү, тыю, кабул итү процессларын аңлатучы теория. Гештальт алымы буенча тышкы дөнья, ягъни чын барлык өлкәсе бу өлкәне тәшкил иткән өлешләрдән бәйсез бөтенлеккә ия. Бөтен өлешләрнең суммасыннан, җыелмасыннан күбрәк дигән гыйбарә белән искә алынса да, гештальт теориясе нигездә бу карашны якламый. Гештальт психологлары ассызыклаган нәрсә шул: кеше акылы башта бөтенне аңлый, сизә, аннары бөтеннең эчендәге өлешләрне берәм-берәм аера. Гештальт теориясе кешенең тыю сизүен аңлату өчен форма нигез мөнәсәбәте дип аталган принципка нигезләнгән. Кеше әйберләрне арткы фонда сизә. Визуаль кырның игътибарлыгызны җәлеп итә торган өлешен форма, калган өлешен нигез итеп кабул итәбез. Нәрсә форма, нәрсә нигез булачак, бу тышкы дөньядагы стимулларның үзенчәлекләреннән түгел, тыю, сиземләү, кабул итүнең эшләү принцибына бәйле. Бу хәлдә бер кеше өчен әйбер объект буларак кабул ителгән нәрсә икенчесе өчен нигез була ала. Яисә бер үк кеше өчен форма һәм нигез вакыт узу белән урыннарын үзгәртә ала. Форма нигез принцибы шулай ук социаль психологиядә кеше ихтыяҗларының өстенлекле тәртибен билгеләү өчен кулланылган модель. Бу алымга күрә кешенең физиологик, психологик һәм социологик ихтыяҗлары таркау рәвештә. Бу катлаулы күренеш нигез барлыкка китерә. Безнең өстенлекле беренче чираттагы ихтыяҗларыбыз анык форма фигуралар буларак билгеле була. Акылыбыз нигезне түгел, форманы сайлый. Әгәр дә ул ихтыяҗ канәгатьләндерелмәсә, нигездәге башка ихтыяҗларга игътибар итү авыр һәм кайбер очракларда мөмкин түгел. Тапшыру башындагы мисалга кире кайтып шуны әйтергә кирәк. Ачлык физик ихтыяҗ буларак формага әверелгәч, нигездәге башка элементларны күрми. Мәктәптә яки эштә ач булганда ниндидер темага игътибарны җәлеп итүнең кыенлашуы моның белән бәйле. Америка психологы Абрахам Маслоуның ихтыяҗлар иерархиясе теориясе дә бу алымга нигезләнгән. Маслоу фикеренчә, туклану, сулыш алу кебек физиологик ихтыяҗлар ихтыяҗ пирамидасының нигезендә тора. Аннары куркынычсызлык, бәйле булу, хөрмәт һәм үзеңне актуальләштерү килә. Беренче дәрәҗәдәге ихтыяҗларны канәгатьләндерә алмаган кеше, аннан өстәге дәрәҗәләрдәге ихтыяҗларны канәгатьләндерә алмый. Нигә? Чөнки
Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا Ankara, راديو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. Da Türkiye Radyo'da. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topshulari şuşun bilan oxirini yaqinlashdi. Topshlarimizni yerchan internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 1da 16 metrli qisqa to'lqinning 17615 kHz-ligidan Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha Vot is radio kanalidan topshiladi. Yarta saatlik topshilarimizdan qabatlawun Türkiye ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir Ankara Türkiye pochta indeksi 06443 elektronik pochta adresimiz tatar_trt.net.tr. Aliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar